Каля алейхиссалату вассалам, Дуаул муслими мустаҗабун ли ахихи бизахрил гайби инда раъсихи малакун муваккалун. Куллама даа ли ахихи бихайрин калал малаку амин. Ва лака бимисли залик. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Әгәр ниндидер мөселман аның янында булмаган кардәше өчен дога кыла икән, Аллаһ аның баш очына фәрештә куя. Һәм үз кардәше өчен дога ясаган саен фәрештә Әмин. Сиңа да шул булсын дип әйтә. Әгәр син кардәшең өчен сорыйсың икән сау-сәламәтлек, димәк, фәрештә, Аллаһ куйган фәрештә синең баш очыңа Әмин ди. Сиңа да саулык ди. Әгәр син сорыйсың икән кардәшең өчен иман, туры юл, бу фәрештә сиңа да әйтә. Әмин ди. Әгәр син сорыйсың икән, барлык мөселманнар өчен дә бәхет, тынычлык, татулык, туры юл, димәк, сиңа бу фәрештә син сораган барлык мөселманнар саны хәтле әмин, әмин, әмин ди.